Эфирда хабарлар шығарылышы исәнмісіз? Студияда Оделия Бурханова. Бүгінгі программада. Все хорошо, душа поет. Радуемся, что вот делают. Улы Батырас ауылында орнашқан Михаил Архангель храмында бірінші литургия өзді. Ялтызай спорт үзегінде мәртебелі ярышлар өтті. Ол қызметін көңіл үшін башқара, егер болып ішлеуші Юфар Садыков қырғи жәнліклеріні қойғырта. Түгей ауылы жерлігіне қараған Улы Батырасты Михаил Архангел шіркеуінің 136 еллық тарихы бар. Қазіргі күнде ол ташландық халде изгі көңілі кішілер ярдәмі білен міне 3-ші елінде храмны яңарту эшләре бара. Бүгін анда Зейраяны благочинный қатнашында 100 елға бір тапқыр литургия узды. Улы Батырас ауылында янәдән ширкеу шыңы яңгырыячак. Храмны төзекләндерү эшләре 3 ел элек шушы ауылга кайтып йөрүче Юрий Рябов тәкъдиме белән башлана. Бүген исә Аллах йортында литургия узды. Здесь впервые за 100 лет произошла литургия, божественная литургия. А литургия в церковной нашей жизни – это кульминация вообще всей нашей жизни. Поэтому сегодня люди собрались и вместе все приобщились святых христовых тайн. Это для христианина самое значимое событие вообще в духовной жизни. Литургиягә Улы Батырас халкы гына түгел, күрше тирә авылларда яшәүчеләр дә килгән. Алар да җирлектә улы куаныч, Аллах йорты барлыкка килүенә сөенә. Все хорошо, душа поет. Радуемся, что вот делают. Радуемся. Спасибо всем. До того рада, когда приезжали сюда, да, у нас слезы были от того, что деревья росли на этой церкви, да. А сейчас у меня слезы от того, что возрождается эта церковь. Идет уже служба, уж несколько раз. Народ идет. Ауыл башындагы Михаил Архангель храмы 1887 елда төзелгән. Совет власты чорында ул ябылуга дучар була. Храм түбәсендә еллар дәвамында үлән кеше биеклегендәге агач куакларга кадәр үскән була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Яңарту эшләренең башында Юрий Рябов тора. Слава Богу, мы покрыли алтарь временной кровли. Мы к этому тоже шли. Это у нас было запланировано. Сейчас мы среднюю часть храма, как видите, вот уже начали закрывать, тоже временной кровлей. Вот. До этого сделали мы купол. Вот. Тоже все заштукатурили, отделали его. И сейчас вот у нас планы доделать до осадков, до осенних, до зимних осадков, закрыть вот эту все-таки среднюю часть. Ширкәү торгызылып, күпләрне үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләрдә хәйран. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Аның планнары зурдан. Алга таба бина янәшәсендә ирләр монастыры төзергә дә уйлый. Оделия Бурханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Уку елы башында Зейнең барлык мәктәпләрендә эвакуация буенча өйрәнүләр узды. Мондый чаралар елына 2 тапкыр үткәрелә. Безнең төшерү төркеме гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре белән бергә 5нче мәктәптәге өйрәнүләр барышын күреп кайтты. Бишенче мәктәпнең 2нче сыйныф укучылары өчен рус теле дәресе янгын сигналы тавышлары белән үзелә. Укытучылар бүлмәсендә ут чыгуы турында хәбәр кабатланып тора. Дәресләр өзелә, сыйныф җитәкчеләрен укучыларны урамга куркынычсыз урынга чыгарга өндиләр. Хәлакәт урынына 88нче янгын коткару части килә. Санаулы минутлар эчендә барысы да куркыныч янаган бинадан ишек алдына чыгып тезеләләр. Огнетушители у нас во всех положенных местах огнетушители есть. Также еще есть в охране, где у нас вахта. Направление к эвакуационным выходам. Зелеными стрелочками они указаны. Мондый тикшерүнең максаты уку йортларында балалар иминлеген тәэмин итү, аларны янгын куркынычсызлыгына өйрәтү, кагыйдәләрне әле генә җәйге каникулдан килгән балаларның тагын бер тапкыр исләренә төшерү бик мөһим. Звучала тревога, и мы вышли дружно из класса и построились. Ничего не испугались, потому что мы знаем, что нужно делать в таких ситуациях. Эвакуация буенча өйрәнүләр һәр мәктәптә һәм балалар бакчаларында уздырыла. Балаларның гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда эш итү алымнарын тикшерәләр. территории Заинского муниципального района проходит пожарно-профилактическая операция «Школа», цель которой является, получается, это обучение детей мерам пожарной безопасности, проводятся инструктажи с преподавательским составом, а также с персоналом учебных заведений. В целом готовность у всех на высоком уровне.
Эвакуация өйрәнүләре югары бәяләнде, бу уңайдан тиешле әзерлек күрелгән. Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Зей хәбәрләре. Зейдә яңа билгеләнеш Изге Троица соборы настоятеле итеп Вячеслав Федоров билгеләнде. Ул шулай ук 10 сентябрьдән Зей округының благочинные булып торачак. Вячеслав Федоров Зей шәһәрендә туган, бирегә Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий чакыруы буенча кайта. Ширкәүдә 9 ел хезмәт итә. Бу вакыт эчендә аны Казан, Түбән Кама мәхәлләләре үз итә. 10 сентябрьдән Иерей Вячеслав Изге Троица соборы настоятеле булып тора. Аның яшьләрне рухи юнәлештә тәрбияләү буенча тыгыз хезмәттәшлек итүдә, шулай ук соборны төзекләндерү буенча да планнары зурдан. Я бы хотел много что вообще поменять в храме. Ну, скажу откровенно, я принял храм в таком состоянии, ну, стены черные, да, так скажем, много копоти, много что не сделано, допустим, надо поменять целью на данный момент. То есть храм требует ремонта. Поэтому, я думаю, с Божьей помощью будем налаживать диалог и с административной властью города, будем сотрудничать в этом плане. Я бы хотел бы этого. Я бы хотел бы здесь реализовать хорошую воскресную школу. Вячеслав Атакай һәр яклап гыйбадәтханәгә килүчеләрнең ярдәменә өметләнә. Хатыны белән 4 бала тәрбиялиләр. Район эчке эшләр бүлегенә дә яңа җитәкче билгеләнде. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада карагыз. Район эчке эшләр бүлегенең шәхси составына яңа җитәкче билгеләнде. Ул полиция подполковнигы Марат Дәүләтшин. Марат Аликович моңа кадәр Мөслим районы эчке эшләр бүлеге башлыгы булып хезмәт куйды. Россия эчке эшләр министрлыгының 3 һәм 2 дәрәҗә хезмәттәге аерымлыгы өчен медальләре иясе. Өйләнгән, улы бар. Ялта Зей спорт әзерлеге үзәгендә чираттагы мәртәбәле ярышлар гөрләде. 15 сентябрьдән 17-сенә кадәр чаңгычылар арасында җәйге республика беренчелеге үтте. Ярышлар ачылышыннан безнең репортаж. Ялта Зей спорт үзәгендә кыш көне генә түгел, көз айларында да чаңгыда шуалар. Узган елларда биредә чаңгы роллерлары буенча Татарстан җәйге беренчелеге узды. Республиканың 30 шәһәр районыннан алдынгы спортчылар җыелды. Егет-кызларны район җитәкчелеге каршы алды. Лыжные гонки являются приоритетным видом спорта в нашем городе и районе. Имеются 2 освещенные лыжные трассы и, конечно же, вот этот прекрасный спортивный центр Ялта-Зай. Я желаю вам всем бодрого настроения и хороших результатов. Ярышларның беренче көнендә спортчылар классик стильдә 2,5 һәм 7,5 чакрым араларны үттеләр. Икенче көндә 2, 3 һәм 5 километрларга чаптылар. Спортчы арасында җиңү яулау яшь спортчыларга җыелма командага эләгү өчен зур мөмкинлек. Уникальность в том, что в соревновании принимает участие больше 500 спортсменов. Мы видим, что за последние годы растет динамика по участию спортсменов в соревнованиях. Нам очень приятно это видеть, потому что мы, как федерация, осуществляем отбор из этих спортсменов. Это наши будущие кандидаты в спортивную сборную команду Республики Татарстан по лыжным гонкам. Беренче булып стартка кызлар басты, мәртәбәле жюрига алар үз осталыкларын күрсәттеләр. Егетләрдә сынатмада Татарстаннан гына түгел, спорт үзәгендә чаңгы шуарга күрше Башкортстан, Казахстан спортчылары да килгән. Мы приехали сюда хорошо в целом, отдыхать, тренироваться, все отлично. Попробовали на роллерах, на лыжи-роллерах, уже классно уже. Трасса хорошая, отлично. Что мы скажем? Все отлично у вас здесь. Зейнең Федор Симашов исемендәге спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләрдә яхшы әзерлек белән килгән. Үзебезнең җирлектәге көч сынашу үзе бер горурлык диләр. Сегодня я побегу в своем родном городе Ялта-Зай. Мы тренировались все лето по 2 тренировки в день. У меня боевой настрой, я готова победить. Спорт чарасы җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Узган шимбәдә олысы кешесе Татарстан кроссы 2023 спорт чарасында катнашты. Стадионның йөгереш юллары 2000-нән артык зәйлене үзенә берләштерде. Бу көнне иң мөһиме җиңү түгел, ә сәламәт яшәү рәвеше өчен катнашу булды. Иң
11 булып мәктәп укучыларына старт бирелде. Кичкенәләр белән бергә өлкәннәр дә йөгерештән читтә калмады. Укучылардан соң студентлар, оешма учреждениеләр, хезмәт коллективлары йөгерде. Олысы кечесе энергия стадионында узган Татарстан кроссы спорт чарасында катнашты. Бөтен Россия йөгереш көнендә стадионда чын мәгънәсендә бәйрәм рухы булды. Кояшлы матур көн сәламәт яшәү рәвеше алып баручыларның кәефен күтәрде. Шул рәвешле Зәйдә спорт бәйрәме узды. Авыл мәктәпләрендә укучылар да республика күләм спорт акциясенә кушылды. Беркем дә сәламәт яшәү рәвешеннән читтә калмаска тырышты. Адилия Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Урман кырларда аучыларны гына түгел, егерларны да очратырга мөмкин. Аларның бурычы кыргый хайваннарны кайгырту. Күп еллар шушы һөнәрне башкаручы Юфар Садыковка ияреп, без дә егер хезмәте белән танышып кайттык. Юфар Садыков үз хуҗалыгындагы терлекләрне генә түгел, кыргый хайваннарны да кайгырта. Пушиларга тоз куя, кабан дуңгызларына ашарга ташый. Менә 15 ел инде ул урманда егер булып эшли. Кичкенәдән табигатьне, киек җанварларны үз итеп үскән ир-ат бу эштән куркып тормый. Пенсияга чыккач, Петр Степанович мине егер булып эшләргә чакырды да, мин монда эшли башладым. Менә 15 ел эшләдем. Хайваннарга икмәк чыгарып, тозлыклар ясап, шулай вакыт үтте инде. Эшләү дәверендә күп кенә кызык та, кызганыч та хәлләргә юлыгырга туры килә аңа. 82 яшьлек Юфар Садыков кышкы салкыннарда да көрт йөреп урманга ашыга. Яңгыр дими, кар дими бушаган җимлекләрне эзләп, ул чакрымнар әйләнә. Урман җәнлекләре турында исә егер озаклап сөйли ала. Табигатьне яраткач, җәнлекләр дә ярата башлады. Булды очраклар мине көтеп торалар, килгән, җирне чыгарган дуңгызларны. Мин киткәч кенә киләләр, мин килдеме, уже читкә китеп карап торалар. Урмандагы җәнлекләр үсемлек, яфрак белән генә тукланмый, аларга да тоз, печән, икмәк кебек азык кирәк. Булар хайваннарның төрле авыруларга каршы туручанлыгын арттыра, салкыннарны тыныч кына кичерә алырга ярдәм итә. Хәзер исә җәнлекләр кышкы чорга әзерләнә. Менә улар барсыгы инде колоны едиләр аны. Анда бер 5-6 тишеге бар. Менә бу чистартылган, әзерләнгән кышларга. Һәр төр хайванга үз буена туры китереп утлыклар әзерләнгән, аларны да Юфар Садыков яңартып тора. Куяннар өчен специально ясалган агачка киертеп куела, труба туз тутырабыз да аны. Туз әкрен генә эреп түбәнгә ага. Куяннар шуны ялый. Лаеклы ялда булса да Юфар Садыков урманны ташламый, эш дип түгел, рухи язык алыр өчен бара уланда. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Сишәмбе чыгарылышын шуның белән төгәллибез. Мин сезнең белән сау буллашам. Сау сәламәт булыгыз.